Allahu Akbar, Allahu Akbar. Хорау биргандар, кеше нисә гумра кылһа, ана шул гумралар хажга тиң була дип һорагандар. Кардаштар, беренчедән хаж ул фарыз гамәл. Фарыз гына ла түгел, ул ислам диненең рөкеннәренең береһе. Шуңа уны ниндидер нәфил гамәл менән алмаштырып булмай. Кеше күпме гумра кылһа ла, ул әйтә алмаячак, менә мин хәзер фарыз хажга бармаһам да була дип әйтә алмай. Әгәр кешенең мөмкинчелекләре бар икән, ул хажын кылып куярга тиеш. Адак бер касанда гумра кылмаһа, уның өстенән хаж фарызы төшкән була. Шуңа хажга без барырга тырышырга тиешбез. Гумраларга килгәндә дөрес хадисләрдә әйтелгән, сахих көчле хадисләрдә ике гумра арасында булган гунахтарны Алла Таала юя дигән. Шуңа кемдең мөмкинчелеге бар, бәлки кемдер якын яшәйдер, кемдер байрактыр мәсәлән. Әгәр гумраларга йөрергә мөмкинчелекләр бар икән, ул йөри ала. Гунахтарны юсы гамәлләрнең береһе ислапта гумра. Хадистә шулай әйтелгән. Гумра менән икенче гумра арасында булган гунахтар юйыла. Кеше хажын кылһа, һәм Алла Таала был хажды кабул итһә, был кешегә тик яннат, был кеше тик яннаткә генә лайык диелгән.